Biz alыга таба атлыйбыз һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Янгазов Рәшид Үмәр улын чакырып алабыз. Бүген 5 ноябрь көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны абыйсы Рамил, сеңелләре Розалия һәм Галия, барлык племянник һәм племянницалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, сөекле туганыбыз, хөрмәтле абыебыз 60 ел элек Николаевка районы Курмаевка авылында якты дөньяга аваз сала. Гаиләдә көтеп алынган икенче бала һәр вакыт өлкән абыйсы өчен таяныч, сеңелләре өчен яклаучы һәм саклаучы булып яшәп килә. Мәктәпне тәмамлап, Саратов өлкәсендә һөнәри белем ала. Батыр егет булып җитешеп, үзенең гомерлек тормыш яры Ирина белән гаилә корып, алар туган яклардан ярак түгел урнашкан Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәрендә гомер кичерәләр. Абыебыз аеруча бар җанын кызганмыйча, балаларга һәм племянникларына карата игътибарлы булды. Шуңадыр, барыбыз да аны бик яратып, хөрмәтләп яшибез. Абыебыз бар кеше белән дә уртак тел таба ала. Аралашучан, нечкә күңелле кеше буларак аеруча табигатьне ярата. Җәен балыкка, кыш көне үзенең дусты булган эте белән ауга йөри. Кем генә аңа мөрәҗәгать итмәсен, берәүне дә кире какмый. Һәр кешегә ярдәм итәргә ашкынып тора. Шуңа да аның йөзендә яшиселәр килеп яшәргә дигән теләк язылган сыман. Кадерле кешебез безнең, бүген синең бик матур гомер бәйрәмең, елда кабатланып килгән туган көнең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм яраткан тормыш иптәшеңә дә олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда беренче булып ярдәм кулыгызны сузучы кешеләр безнең. Аллаһы Тәгалә кылган игелекләрегезне меңләтә, яхшылык белән сезгә кайтарсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм. Бар әйбереңдә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык киләчәктә килүен теләргә булдык. Ирина белән бергә тигезлектә гомер итегез. Бары матур көннәр алда көтсен. Бәла кайгылар сезне уратып узсын. Ноябрь айы башлануга бәйрәм безнең гаиләдә. Абыебыз туган көнен каршылый шул тирәдә. Аңа хәлебездән килсә бирер идек җиһанны. Кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның хылкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык. Гаиләсе дә таңнар калып үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез иң мөһиме. Иминлектә узсын синең алда килер һәр көнең. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Ходай сиңа саулык кызганмасын, бирсен тияб бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын, көтсен алда матур картлыгың. Кадерле Рәшид Үмәрович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын, алдагы җыр бәйрәмегезне матурлатсын. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә
яшә, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтәгенер кыскара дип моңайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтәгенер кыскара дип моңайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Үтәгенер кыскара дип моңайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул